إن الله وملائكته يصلون على النبي. Шушы кулларыбызны Аллаһ күтәрде, я Раббым, Аллаһ күтәреп кулларыбызны, һәрбарча бандаларыбызны, барча сораган сорауга ниятләребезне, я Раббым, Аллаһ безне буш кылмасын, дип, я Раббым. Я Раббым, Аллаһым, менә шушы урыннарда сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм, я Раббым, Аллаһ, барча, я Раббым, Аллаһ, шушы әһле бәйтеннәрне, барча бөтен дөньяга рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә авырлыкларга түзеп, сабыр итеп, я Раббым, Аллаһ, безгә динебезне, илебезне, я Раббым, Аллаһ, өйрәткән, китергән, өйрәткән, шушы аның аша, я Раббым, Аллаһ, шушы изге Коръән иңгән, я Раббым, Аллаһ, аны, я Рабб, искә алып, аның хөрмәтенә, я Раббым, Аллаһ, шушы саваплар әйтик. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тааля ва баракатуһ. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тааля ва баракатуһ. Менә әлхәмдүлилләһи раббил аламин шушы изге аебызда сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең туган Рабил Әүвәл Мәүлид аеның хөрмәтенә шушы бәйрәмдә без инде оештырдык, җыелыштык. Аллаһның рәхмәте булса иде. Шушы безнең инде Мәүлид аена шушы багышланган безнең бәйрәмебез. Иншаллаһ, шушы саваплар хәзер әйтәбез пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә, вәгазьләр сөйлибез. Менә ансамбль апайлары, алар инде мөнәҗәтләр әйтәләр. Шушы халыкны чакырып, безнең максатыбыз инде кешеләрне дингә өндәргә, иманга чакырырга. Шундый без ният белән җыелышып, аларга да инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләрен сөйләргә, аларга да җиткерергә, шундый ниятләр белән Яна Тура мәчетенә, әлхәмдүлилләһ, җыелыштык. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. Без инде шушы Яңа Тура мәхәлләсе белән бик тыгыз элемтәдә. Алар инде безгә килеп мәдрәсәбезгә дәрес тә алдылар. Һәм дә инде шушы мәчетнең имам хатибы белән бергәләшеп укыган идек Мөхәммәдия мәдрәсәсендә. Һәрвакыт инде без алар белән тыгыз элемтәдә, бергәләшеп шушы эшләрне башкарабыз. Инде шушы көннәрдән дә инде бергәләшеп шушы туры юллардан адашмыйча, тайпылмыйча барырга насыйп булсын. Әхмәт хәзрәттән һәм Нияз хәзрәттән сезгә сәламнәр җиткерәбез. Безнең әйткән, безнең көйләгән мөнәҗәтләребез Аллаһы Тәгаләгә ялвару, ялыну, теләкләребезне белдерү һәм дога Ла илаһа илляллаһ, иман нурын яктырдың. Ла илаһа илляллаһ, хәләл ризык таптырдың. Ла илаһа илляллаһ, Гарше көрси баскычы. Ла илаһа илляллаһ, сигез оҗмах ачкычы. Бу эшләр бик күп булды. Бөтен авыл белән салдык мәчетне. Алар Бөтен бүген зур чарада безне авылдашлар, инде менә кардәшләр Апанай бөтенесе килеп, апалары кем белән ничек монда булыша алды, барысы булышты, Апан бергә-бергә салдык. Бик Яңа Тура күңелле. мәхәлләсенә Мәчет җибәрделәр. булгач авылда, Тәбрик итәргә мәчет шушы булмаганда бик бәйрәмне ни иде, караңгы уртаклашырга иде авыл. һәм дә инде Мәчет булгач, шушы Аллага шөкер. Мәүлүд көннәренең Менә шундый матур хисләрен Мәүлид дә бәйрәмнәре сезгә үткәрәбез. тапшырасы килә, Ифтарлар уртаклашасы үткәрәбез, килә. Аллага шөкер. Менә укыта башлыйлар безнең Мәүлүд Илгиз көннәре хәзрәт белән ул бит иптәш инде безнең иптәш Пәйгамбәр Зөһрә Мостафа саллаллаһу алейһи ханым вәсәлләмнең инде. туган көннәре. Шулай бергә-бергә Безгә Алла бирсә матур мәдрәсәдә матур шушы укыган мәчетләргә кешеләр җыелып, беләләр, авыл сыйру фәне халкын бар. дингә Сыйру өндәп фәнендә Алла без бирсә, Пәйгамбәребез бергә-бергә яшәргә Мостафа насыйп саллаллаһу итсен алейһи Аллаһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле диләребез, менә шундый күркәм Мәүлүд ае, шул уңайда менә бик яңа Тура, яңа Турада җыелдык бүген мәчетендә. Әйе, әлхәмдүлилләһ, шушы күркәм Мәүлүд ае Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең туган ае бит инде ул. Шундый шатлыклы ай. Пәйгамбәрләр сүрәсенең 107 аятында «Вә мә әрсәлнәкә илля рәхмәтән лил галәмин» диелә. Пәйгамбәребез, без сине, Расулебез, барлык галәмнәрне өчен, барлык кешеләрнең, барлык мөселманнар, кәферләр өчен җибәрдек дигән. Шуңа күрә инде без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне олуглап, аны салаватлар әйтеп, аның ние белән яшәп, аның сөннәтләрен үтәп, безгә иншалла барлык кешеләргә үтәп яшәргә насыйп әйләсен. Шушы бәйрәмнәр мөбарәк булсын, шушы мәчетләрнең ишекләре ачылып торсын, йөрүчеләр күп булсын намазларыбызга. Тагын да шатлыклы шушы көннәрне безгә күрергә насыйп әйләсен. Хожу в мечеть постоянно. Пригласили на праздник. Я пойду. على نور يهدي الله لنوره من يشاء صدق الله العظيم والحمد لله رب العالمين وجميل سيدنا النبي وجميل. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын, Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен. Дән акрынлаша синең исемең таратты. Салаллаху алейкә, я Мөхәммәд Мустафа. Салаллаху алейкә, я Мөхәммәд Мустафа. Әнвәр Габбас улы сезгә зур кайнар сәламнәрен әйтеп, менә шушы бүләкләргә спонсорлык итте, шундый иманлы кеше бар безнең арабызда, ул мәчетләргә һәрвакыт ярдәм итеп тора. Бәйрәм бүләксез булмый. Һәм мин бүген менә шушы китапны татар телендә укучы укучыларыма бүләк итәр идем. على نور يهدي